Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы. Ренат әфәнде башта сөйләп китсәгез иде, Латвиядә күпме татарлар яши, алар башлыча кайдан килгәннәр һәм ничәнче елларда? Исәнмесез, кадерле милләттәшләр. Бүгенге вакытта Латвиядә яши 2800 татар, азакы информация буенча. Аның 2000 яши Латвиянең баш шәһәрендә, Рига шәһәрендә, калганнары 800 кеше Латвиянең бүтән шәһәрләрендә. Күбесенчә татарлар Латвиягә килгәннәр икенче бөтен дөнья сугыштан соң. Күбесенчә аларның чыкканнар алар Татарстан һәм Башкортстан якларыннан. Менә төп татарлар бик күп түгел, алар төп халык арасында, югалганнар үз вакытында, кем тиге революциягә кадәр яшәгәннәр. Безнең Латвия шәһәрендә чынлап әйтсәң, 2 мөселман зираты бар, күбесенчә әйтмеш ул татар зиратлары. Хәзерге вакытта менә шул хәлгә. Безнең оешмабыз 1988 елны оештырылган. Быел ноябрь аенда безгә була 29 ел, а киләсе елга Латвиянең да 100 еллыгы була 18 елда, 18 ноябрьдә. Һәм менә ноябрьнең азагында безнең оешмабызга була 30 ел. Латвиядәге татарлар үз телләрен беләләрме хәтта? Менә күбесенчә кем килгән үз вакытында Латвиягә, алар бетергәннәр татар мәктәпләрне, күп кешеләр авыл якларыннан татар телен беләләр. Менә яшь кешеләр, татар телен артык күп белми. Кайбер гаиләдәләрдә алар ничек гаиләдән барысы да тора. Менә үзем мин татар телен өйрәнеп калдым, ничек мин өйрәнеп калдым. Без ел сайын авылга кайттык. Авылга кайткач, әби-бабалар урыс телен белмәгәч, без уже бәләкәй чактан ук өйрәндек татар теленә. Менә шулай ул башка кирип калды да, менә татар теле миндә бар. Мин урысча как носитель языка булып калдым. Менә күп балалар белми үз вакытында. Безнең татар мәктәпләре юк безнең якларда. 90-нчы елларның башларында якшәмбе мәктәпләре, башта булган, аннан соң алар, ничектер бу энтузиазм бетеп, ул туктаган уже. Сез ничек уйлыйсыз, менә ничектә булса саклап калып буламы? Хәзер вакытында татар телен саклап җиңелрәк була. Безнең мин үскән вакытта безнең бернинди информация булмады татар телендә. Хәзерге вакытта бар интернет, телевидение, менә теләгән булса, менә шул ук ТНВ каналларын планетасын карап, ул татарча гына бара. Ярый өйрәнергә. Менә бу президентның проекты ана теле, ул да кешеләргә ярдәм итә. Теләк кирәк кешедән. Теләк булмаса, галочка өчен эшләп бернәрсә дә булмый. Теләк булса өчен эшләргә. Ул булсын теләк, кеше тели. Менә кирәк кешеләрне күбрәк менә Казанга алып килергә, кеше горурланырга тиеш. Менә безнең илебез бар, Татарстан. Безнең баш каласы бар, Казан. Менә так кенә мин татар эшләп булмый. Менә ул кеше күрергә тиеш, татар ул бик халык. Бик халыкка кергә, булырга үзеңне телисең татар булып. Менә син татар, татар. Менә Латвиядә яшәп, мин горурланам, мин татар. Менә латыш халкы бик татар халыгын ярата, ошый аларга, менә бездә татарлар бар. Безнең халыкка менә мөнәсәбәте нинди, ил җитәкчелегенең дип әйтергә, ничектә булса телгә алалармы, җитәкче урыннарга мәсәлән эшләүче кешеләр бармы? Эшләүче кешеләр, күбесенчә татар үзе ул предприниматель, иң беренче. Татар кешеләре тырышалар үзләренең фирмаларын ачарга, эшләргә. Кем укыган, кемнең үзенең югары белемнәре бар, тигеләр эшлиләр, яхшы урыннарда. Ничек кеше үз вакытында әзерләнгән,
ничек укыган, шулай ук утыра үз урынында. Вот предпринимательләр күп. Ну, мин үзем эшлим, үземнең укыган эш буенча 200%-ка IT технологиялар буенча. Ну, мин дә вот тырышам. Ну, һәм вот буш эштән бүтән вакытны менә бу общественный эшне алып барасың. Сез латыш телен ничек өйрәндегез? Латыш телен башта безгә өйрәттеләр мәктәптә, но Советлар Союзында аңа шул хәтлек зур игътибар булмады. Менә 91 елны Советлар Союзы таралгач, лат үз илен азатлыгын алгач, бездә бер дәүләт теле, латыш теле. Менә бөтен документациясын, информациясын латыш телендә бара. Менә ничектер бардым бер регионга эш буенча, анда, ну, рус телен юнны башлы бер кеше белми. Вот ничектер 2 атна яшәп, шундый ялкын башта узды да, вот сөйләшеп киттем. Менә бик зур файда латыш теленнән. Син дөрес сөйләйсеңме, дөрес сөйләмисеңме, синнән көлмиләр. Алар бит шот, син аларның телләрендә сөйләшкәч. Менә вот азакы елларны мин эшлим шипши Латвияның фирмасында, анда урыс халкы әз. Менә без эшлибез, менә дигән, менә латыш теленә минем бер нинди проблемалар юк. Менә монда бит инде хәзер сездә әйтегене Татарстанда элеккеге вакытта 2 теллелек формасы булган. Советлар Союзы вакытында хәзер менә бер генә. Әйе. Шуннан чыгып менә Татарстан белән сезнең нидә булса менә параллельләр күрәсезме? Менә бездә дә бит халыкны өйрәтергә тырышалар татар теленә. Әмма кешеләр сөйләшеп китми дип әйтик. Сөйләшеп китми, но чынлап та әйтсәң, бу хәл күп илләрдә булган. Менә бөтен халык бер телне берә башлагач, ничектер бер тел, ну, зур тел, ну, беренче тел ул ничектер икенче телгә урын бирми. Менә вот мин үзем күрәм, менә арлы-бирле бала иң беренче урыс телендә сөйләшеп китсә, аңа татар телен бик кыен кертергә. Баштан ук кирәк, бәләкәй чактан ук, әле балалар бакчасына киткәнчә әле кирәк, ну, ничектер вот бу татар телен кертеп барырга. Ну, татар телен гаиләдә белмәсәләр бик кыен. Уже балалар үскәч, аның бит балаларның бер 5-6-7 яшь кадәр телне кертеп була. Аннан соң ул уже механический процесс булып чыга. Аңа бик кыен уже уйларга. Аңа кирәк, ну, ничектер, ну, төрле бөтен яктан уже тел белән аны копларга да, аның индер үзенең варианты булмый, ничек сөйләшергә. Арлы-бирле вот бер телме, икенче телме булса, бер тел икенче телне чыгара. Менә сез тагын Латвиядә нинди менә телне саклау буенча нинди тәҗрибәләрне күрәсез? Аларның кайсыларын Татарстанда кертеп булыр дип. Латышлар ничек итеп үз телләрен саклый? Алар үз телләрен, 60-нчы елларны ничектер булып чыкты. Сугыштан соң мәктәпләр булмадылар 2 телле. Булдылар, вот нинди телдә укытучы укыда, шул телдә укыта, балалар укыйлар, шулай булган. Но бер 60-нчы елларның башында алар бүлгәннәр урыс мәктәпләрен бер якка, латыш мәктәпләрен икенче якка. Менә шулай бүлеп, менә шулай укытып, ничек алар үзләренең телләрен саклаганнар. Ул бергә укысалар, шундый бер урыс теле аларның ничектер бетерри латыш телен. Алар бик күп түгелләр. Аларның барлыгы менә Латвиянең 1 миллионда 700 харф алды кешеләр Латвиянең үзендә. Ну, аның 1 миллион латышы бардыр. Бик ул шул халык арасында берничә поколение içендә халык ассимилировать ителә. Ну, вот алар шулай ничектер сакланып, аларның вот шундый теләге булып үзләренең дәүләтен корырга, аннан телен сакларга, аларның ул генетически алар тырышалар. Бу хәлне итәргә. Менә чит илләрдә киләләр латышлар. Вот мин күрдем, Австралиядәнме, Америкаданмы, аларның якшәмбе мәктәпләре бик күп. Алар барысы да үз телләрен, аларның да мөмкинчелекләре бар, кирип, чит илдән килеп, үз латыш телен белеп, алар дәүләт эшенә керәләр. Шул хәтлек алар әзерләнгәннәр.
Менә вот мин бер таныштым, бер латыш инженеры белән, ул Аделаида шәһәрләреннән безнең татар оешмаларны белә ул. Ул әйтте, менә вот безне өйрәттеләр. Менә ул килеп эшләде ул шуларда. Менә Латвиядә һәм башка шәһәрләр белән сез бит күрше Прибалтика илләре белән элемтәдә торасыз. Теге Сабантуйлардан да белүемчә төрле шәһәрләрдә уздырыла. Менә ни сәбәпле булай эшләнелә, шундай дип әйтсәгез иде. Иң беренче безнең бик зур эшләр баралар Латвия, Литва һәм Эстония татарлары белән. Ел сайын майның азагында уза Сабантуй Висагинс шәһәрендә, анда татар оешмасы бар. Аннан соң Сабантуй күчә июньнең беренче атнасында Ригага, анда үткәрәбез Сабантуйны. Һәм бер-ике атнадан соң Марду шәһәрендә, Эстониянең Таллин кырында уза Сабантуй. Елына 3 Сабантуй уза Балтик илләрендә генә. Ел сайын тырышабыз шулай эшләргә. Быел Латвиядә Сабантуй узмады, без июнь аенда уздырмадык. Ураза вакыты булгач. Менә бүтән вакытта безнең шундый ул уже планга керелгән, уже без ничектер үзебезнең тормышны шулай уйлый алмыйбыз. Менә без уянып китәбез уже май аенда, безгә кирәк барырга, без юлда. Аннан соң менә вот шулай эшләр бара. Хәзерге вакытта менә бу безнең Балтик илләренең аралашу күчте Европа Татар альянсына. Менә 13 елның апрель аенда Бельгиядә, Брюссель шәһәрендә, Европарламентның бинасында оештырылды Европа Татар альянсы. И менә хәзерге вакытта бу альянска керә 17 ил Европаның союзыннан һәм Швейцария. Барлыгы 18 илдән, 27 оешма. Менә хәзерге вакытта без Балтик татарлары гына түгел, бөтен Европа белән аралашабыз. Менә узды 3 Европа Сабантуе, 14 елны беренче Сабантуй узды Ригада, икенче Европа Сабантуе узды бер елдан соң Берлин шәһәрендә һәм быел 17 елны узды Вильнюс шәһәрендә Европа Сабантуе. Якын 2 елдан соң була Сабантуй Таллин шәһәрендә 4-нче. Менә әкренләп кенә без тырышабыз күрсәтергә үзебезнең гореф-гадәтләрне Европада яшәгән халыкларга. Барып чыгамыз, ничек итеп кабул итәләр? Менә кабул итәләр, без алабыз Латвияны, без ел сайын тырышабыз язарга проектларны, интеграционный, менә безгә ярдәм итә бу эш буенча Рига думаның Мәгариф, Мәдәният һәм спорт департаменты. Без язабыз проектларны, үткәрәбез Сабантуйны, алар бу гида буенча үткәрәбез күргәзмәләрне. Былтыр Европа интеграционный фонд буенча без чыгардык журналны. Бу журнал багышланган безнең бик шагыйрьләребезгә Гаптулла Тукай һәм Муса Җәлилгә. Бу китапка без керттек Тукай белән Җәлилнең шигырьләрен. Муса Җәлилнең шигыре бар Двина турында күчерелгән латыш теленә. Сугыш вакытында пленга эләккәч Даугавпилс шәһәрендә бер Даугавпилсның кирмәнендә бер шталлакта кайбер вакыт Гаптулла Тукай анда Муса Җәлил булган бу шәһәрдә. Муса Җәлилнең юллары, плендагы юллары Латвиядән да узганнар. Менә һәм без бу журналга керттеләр үзләренең шигырьләрен. 3 илдән шигырьчылар безнең Латвиядән, Эстониядән һәм Швециядән. И менә бу китап ул чыкты, бу юбилей буенча, проект буенча татар һәм латыш телендә. Без бу журналны 400 экземпляр тираж булып без чыгардык, тараттык бөтен төрле оешмаларда Латвиядә һәм менә бөтен дөньяга китте бу журнал. Менә без тырышабыз ел сайын. Менә быел әзерләнә яңа эш.
яңа журнал. Әкиятләр. Без латыш әкиятләрен күчерәбез татар теленә, татар әкиятләрен латыш теленә. Менә шул ук формадагы журналны чыгарабыз ала берсә. Әзерләнеп тора. Без аны чыгарабыз, безнең октябрь, ноябрь аенда. Без ел сайын үткәрәбез бу проект буенча козымәсен. Бу татар нинди, татарны бит җыярга кирәк. Тәк кенә ул татарны җыеп булмый, менә оештырсаң, бәйрәмнәрне, җыелышларны татар халыгы килә. И бу бәйрәмнәргә без чакырабыз төрле халыкларны. Менә Латвиянең Идел җәмгыяте керә урысча Анкол, Ассоциация национальных культурных обществ Латвии. Аңа да 30 ел тула киләсе елга, анда керә 24 төрле халык оешмасы. Без бу эш белән бергә эшләп, бөтен чыгара эшлибез без төрле чараларны. Без халык тора белеп, ничек нәрсә үзбәкләр эшләр, нәрсә татарлар эшләр, нәрсә эстонецлар, литвовецлар. Менә бергә эшләп йөрибез без. Сабантуйлар турында сүз чыкканда, шулай дип әйтүчеләр бар. Нидер тәнкыйть тә яңгырый, инде менә Татарстан читтә сабантуйны оештыра дип әйтүчеләр бар. Менә сез ничек уйлыйсыз, менә читтәге татарлар өчен менә кирәкме ул сабантуй, әллә бүтән төрле чаралар кирәкме? Әһәмияте нәрсәдә менә бу сабантуйны, сез ничек бәялисез аны? Сабантуй ул сабантуй бит ничек узган, ул бүтән язгы эшләр беткәч, халык сабаннан кулларын җибәргәч, халыкның әзрәк вакыты булган ял итәргә. Менә шул арада бит сабантуйлар узган бер авылда, икенче авылда, аннан зур сабантуй райцентрда. Бездә дә шулай булып чыга. Менә сабантуйларны уздырабыз төрле шәһәрләрдә. Европаның, менә Вильнюс, Рига, Таллин. Менә без шул сабантуйларга барабыз, кунакка йөрибез. Безгә бар мөмкинчелек бер-беребезне күрергә. Үзебезнең яшь балаларны таныштырырга бер-бер арасыннан. Халык белсен үзенең күршеләрен. Алар күрәләр, что без бер генә түгел. Менә Татарстанның бик зур ярдәме. Бу эшләр буенча теге планнарга кертәбез. Татар конгресс, бөтен дөнья татар конгрессына информация биреп, Мәдәният министрлыгы үзенең график буенча безгә җибәрә үзләренең профессионал артистлары. Бездә бит кемдер җырлый белә, кемдер җырлый белми. Менә бу Татарстанның ярдәме, бер-ике артистны җибәрә, бер гармонист, бер җырчы, ул бит бөтен кешене бүтән кеше уяна. Менә ул күрә, безгә игътибар бар. Менә кешеләр киләләр, бик зур эш бара. Белә зур сабантуйлар, чынлап та әйтсәң, безнең дәүләт бик күп акча киләлми бит шундый монументаль сабантуйларны үткәрергә. Менә Базакы 3 Европа сабантуен оештырды Әлмәт районы, үзенең көченә алып килеп, күрсәтеп, эшләп. Мөмкинчелекләре булса, эшләсеннәр бу эшне. Сез сорауны бетермәдегез. Менә бездә шундый тәнкыйть яңгырый соңгы елларда. Менә мәсәлән, Татарстан каядыр барып сабантуйлар мәсәлән оештыра, акча китә, бу акчаны бүтән төрлерәк файдаланырга була. Сабантуй ул теге җыр-бию, уен көлке генә, аның халыкны берләштерүдә әһәмияте ул кадәр түгел дип әйтәләр. Менә сез ничек уйлыйсыз? Кирәкме ул чиктәге татарларга сабантуй? Ни өчен кирәк? Кирәк. Без яңа дөньяда яшибез. Менә бөтен җирдә бар маркетинг, реклама. Бу бит Татарстанның рекламасы төрле җирдә. Менә Татарстан күрсәтә, что ул Татарстан бар дөньяда. Татарлар да бар дөньяда. Без бит бик халык. Бу акча, средстваны чыгармыйча син бер нәрсә эшләй алмыйсың бит. Үз вакытында, без теге коммунист вакытында бөтен безнең тырышлары булды ясарга советский народ, шундый бер халыкның формасын. Хәзерге вакытта без татарларның бар күрсәтергә, что без бар дөньяда. Мен әйтәм, күп мөмкинчелеге бар Татарстанның
дәүләтенең ярдәм итәргә, кирәк эшләргә. Мин риза. Бу тәнкыйтькә нәрсә дип әйтәләр? Сабантуй ул әһәмиятле әйбер түгел ул. Ул акча сарыф итү генә дигән фикергә. Юк. Акча ул бит бушлай китми тәк кенә. Ул бит кертелә бу безнең халыкның тарихына, истәлеккә кала ул бит. Ул бит бөтен халык аннарсын әле 1-2 ел яңгырый менә шундый Сабантуй узды. Төрле халык бит белә бу хәл буенча. Бу безнең өчен генә түгел бит ул әле. Без бит бөтен үзебезнең торган халыкларга күрсәтәбез, что безгә бар игътибар. Без бер үзебез яшәмибез, без безнең турында бер кеше онытмый. Безгә кирәк. Юк, мин бик ризалашам бу Сабантуйларның уздырылганын. Сез ничек уйлыйсыз? Тагын менә нинди нәрсә җитеп бетми? Менә читтән карап нәрсә күрәсез? Менә без бит инде әйтәбез, менә бездә дә тел югалып бару проблемасы бар. Менә нәрсәдә? Мин уйлыйм, ничектер, мәктәпләрне ничектер кирәк чит илләрдә оештырырга. Һәм квалифицированный татар теле укытучылар кирәк. Именно, кемнең бар үзенең яңа методикалар, ничек кертергә татар телләренә. Кайбер илләрдә бит бар, менә алар урыс телен белмиләр, ничектер төрле тел аша кертергә халыкны. Төрле методикалар бар да. Ярый, онлайн методика бар ул, но ул эшли, но кеше укытса, ул ничектер шулай уйларга кирәк. Менә карыйсың, Латвия, Литва, аларның бик зур эмиграциялары, алар 100 еллык тарихлары белән яшиләр, телләрен ничектер чит илдә тырышлар өйрәтергә. Безнең татар халкына карасаң, бер поколение буенча тел югала башлаган. Менә авыл исән чакта әле татар теле саклана, авылдан бит бара бу тел. Шәһәрдә, кыен бик укытырга. Төрле. Казанның шәһәрендә дә уже кыен укытырга. Безнең турында әле нәрсә әйтеп була. Менә шулай укытучылар кирәк безгә, ничектер, укытырга кирәк. Менә сез әйттегез бит инде, хәзер бер генә дәүләт теле дип әйме. Менә Латвиядә дә яши рус халкы. Менә алар бит инде хәзер бер дәүләтле, бер тел булган дәүләттә яшиләр. Сез ничек уйлыйсыз, менә аларга янымы телләре? Менә минем кызым укый урыс мәктәбендә. Безнең 40% мәктәпләр Латвиядә әле урыс мәктәпләре шутлана. Бар әле халык мәктәпләре, Белоруссия мәктәбе, Украина мәктәбе, Польша мәктәбе, Эстония, еврей мәктәбе. Барыбер алар укыталар үз телендә, 60% бара латыш телендә. Хәзерге вакытта менә география һәм тарихны укытырга ярый латыш телендә генә. Әкренләп мәктәпләр күчәләр, барыбер урыс теле югалмый. Тырышалар ничектер аның кишлеген әзәйтергә. Хәзерге вакытта Латвия шәһәрләрендә урыс телен укытмыйча төп халык неконкурентно способный калган. Урыс телен белмәсәң эшкә алмыйлар. Ярый, дәүләт өчен алалар сине, менә бизнес өчен син керәлмисең дә, алмыйлар урыс телен белмәсәң. Шундый хәлдә бар хәзерге вакытта. Әһәмиятен югалтмады рус теле. Юк. Урыс теле бар, информационный бар, урысның газетлары чыга, радио тапшырулары, телевидениедан да бар. Эшли урыс теле. Шул ук ничек Мәскәү теле шул уровеньда юк, но ул бар. Без урыс телендә сөйләшәбез. Әле без сөйләшәбез бик яхшы урыс телендә. Бездә бит үз вакытында укыттылар, күбесенчә, гаскәрләрнең хатыннары, кемнәр килгәннәр. Аларның бит нинди база булган. Мәскәү дәүләт университеты, Ленинградның университетлары урыс телен белгән кешеләр. Безнең урыс теленең әйтмәйтәм бик яхшы укыттылар үз вакытында. Менә тагын бер сораучы булдыралмыйм сездә, менә бездә шулай битләр инде 2 татар булган җирдә 3 партия дип, менә сездә Латвиядә дә 2 татар оешмасы бар. Моның сәбәбе нәрсәдә?
Өз уақытында 2000 жылына болды конфликт бір элекеге татар оешмасының рейсі білен, әзірек қанда финансовый сұраулар бойынша, аны түшіргәш, ол яңа оешманы ашқан. Өзегін ашмаған бейте, кімдерді? Өзі ашқан, анда бізде 3 кіші ер. 3 кіші жиылса, Европа закон бойынша ер ашарға оешманы. 3 кіші жиылды, все ашасың оешманы. Сеге бір кіші бір сөз айтмей. Бұл нешікті құмашаулық етемі, мәселен, несі себебіне? Біз бет кішіні өзі біздің оешмаға кішілеп алып бармайбыз. Кіші өзі келе. Кімнің тілегі бар, кемнің татарша сөйлешесі келе, іштесі келе, нешіктер олар ашарға келе. Алар келелер. Аның активный кішілер ортық көп та түгіл. Аның бір 50-100 кіші болса, бір 1000 активный кіші болса, бұл хаотичный процесс. Білмейсің не шыршырға. Міне бұл активный кішілер білен, бүтін ішлерін ішлер бұла. Құбашау етмеймі бұл дебейту, мәселен, Татарстанда да қарылар бір шахарда 2 татар ұйышмасы? 2 татар ұйышмасы, не ішлерге? Бітірге бірсін. Неше етем, біздің ұйышмаға 30 ел бұла. Екінші ұйышмаға 17 ел бұла. Не ішлейбіз біз? Қойсын бітіребіз, ойлағыз. Біздің İdil Tatar uyuşması, ikinci uyuşma. Tatar Başkurt uyuşması. Bizde hele var Başkurt Kurultayı, biz onun bilen birleşliyiz bütün şaralarını. Men bit iki uyuşmanı uyuşturmadım. Men ilk birinci 88 yılını harbide bulup, yolga koyup, kirdim bu uyuşmağa. Hele eti halkları yazgan imne noyabr ayında Tatarlar жиылдылар, ұйышманы құрдылар. 88 жылының 28 ноябрда. Мен декабр айында оңайлыдан отпусқа қойды, мен бұл ұйышмаға кірдім. Мен бүтін ұйышмаларға күшмедім. Біз бітіндегі татарына әйтеміздегі тарқау халықты бұшының бар символы көрсеткіші түгілмі? Неше ойлайсыз? Бір ойлағанда бітін мен нәрсе айтырға тілеймін, мұнда бітін сізге тігі аз санлы халық татарларында, бөлірлік орын жоқ кібі бітінде, шыннан шығып айтсаңыз еді. Бұл личный амбициялар кішілерінің. Мен шынапты айтсам, біздің 40 кіші минимум келерге тиіш біздің жиылышқа түрлі сойларға әрейсі біздің. Ақылған ұйышмада 3 учредитель, ол тілесе нәрсе шлей. Біздің халықның ұйышмасы. Мен айтсалар, кит, мен кетем. Қазіргі уақытта ішлер бар әлі. Мен ұйышманың рейсі 2009 жылдан берлі, 8 жылдан алып барам ішлерін. Мен ұйышманы соқладым, ол соқлана ішлерін алып барам. Қой бет ұйышмалар, мен көрдім біздің регистр предприятий бойынша. 5-6 татар ұйышмасы болған, қоя ол. Алар теге бизнес бойынша шулай былай ашылғандар да, қарайым ликвидированы. А біздің ұйышма бара. Міне 88 жылыны ол ұйыштырылған Советлар Союзы вақытында, 93 жылыны теге предприятияларының регистр бойынша біздің удостоверение бар қазіргі вақытта. Біздің тарих бұл. Міне аласың, қарайсың, Финляндияда 90 ел бұла аларның ұйышмаларына. Аларның нешектер шол шир болмаған аларның. Қарасың, әр елде ол бар. Шондай 2 татар отрауда болса да 3 партия бұла. Біздің татарның ол, мен ойлаймын, нендедер ол шире бол. Бұл, нешлеп біздің Алтын Орда таралды. Шулай ук. Қазанны Мәскәу алды, Астраханны Мәскәу алды. Қасимны алмады, ол Қасим өзі юғалды. Алар баштанық Мәскәуге өзлері отылғандар. Мен ойлаймын, іш бара нешектір. Характердағы өзінше? Характерда, мен татар тілін білем. Міне, олығыз Латвияда бір 20
татар кешесен, минем возраст буенча белмиләр алар. Үз вакытында, безнең гаиләдән көлделәр, ана баланы телиләр татар телен өйрәтеп. Әти гомер буе әйтте, бала үз ана телен белергә тиеш. Минем әти Әгерҗе районныкы. Аның урыс теле укытучысы булган Юнус Аминов, безнең бөек драматург Әлмәт шәһәрендә яшәгән. Аның мәктәбендә Дамир Нуруддинов Әлмәттә герой соцтруда бер класста укыганнар алар. Менә шул мәктәптән алар чыкканнар. Хәзерге вакытта аларның Боржа авылы юк, теге Түбән Кама водохранилищене төзегәч, авыл таралган. Но халкы бит исән, менә кайбер чакта без конгресста җыелабыз. Булмаган авылның кешеләре кайбер чакта, очрашып уже. Менә безнең хәтердә калган ул. Миңа 3 яшь, мин авылның чак кына хәтерлим теге вакытта. 3 яшь вакытында баланың теге кала бөтен тариханы ничек торда, үз вакытында. Менә минем хәтеремдә безнең бу. Минем тормыш башлана, менә әтинең диңгездән кайту рейстан, аннан соң киттек авылга. Менә шуннан минем уйларым башлана. Ничек мин, менә татар телен Аллага шөкер әти-әни өйрәтеп калдылар. И мин дә тырышам үземнең кызыма татар телен өйрәтергә. Ул бит гаиләдә тора. Бу өстән төшерү ул бер нәрсә эшләми. Ничек гаиләдә тора, ул кырылган шулай була ул. Хәзерге вакытта. Конгресс турындагы фикерләрегезне иштәс килгән менә нинди ниятләр белән килдегез конгресска, съездга һәм сезнең өметләрегез сакландымы? Безнең оешма конгресска кергән иң беренче конгресстан 92 елдан бирле. Без конгрессның ветераннары безнең оешма булып чыга. Ул 6нчы конгресс узды. Конгресс ягыннан, азакай, һәр вакытның бу теге чит илләрнең отделын оештыргач, 2003 елда оештырылды. Бик зур ярдәмнәр килә. Бу яшьләр форумнары, бу зур конгресслар, бу Сабантуй эшләрен, төрле эшләрен, төрле юбилей. Безгә конгресс бик ярдәм итә. Без оралашабыз бер-беребез белән. Чынлап та әйтсәң, конгресс булмаса, без әле Балтик илләре белән оралаштык гомер буе. Ничек безгә мөмкинчелек оралашырга Америка, Австралия, Кытай татарлары белән. Конгресс аша ул безнең үзәгебез. Безнең бар ил Татарстан, башкалар Казанның эчендә безнең бар бөтен дөнья татар конгрессы. Без менә шул ук полюска киләбез. Без анда, как магнит белән тартылабыз анда. Бу бик зур, яхшы эш конгрессның кыру 92 елны. Без татар халыгы катнашмады бер нинди национальный конфликтка. Без күрсәтәбез бөтен дөньяга төрле религиялар белән без торабыз тату. Бездә бер нинди проблемалар юк. Хәзерге вакытта без үрнәк бөтен дөньяга. Якын арада кыска гына дип әйтсәгез, нәрсәләр сездә мәнле чаралар үткәрү яки нәрсәләр планлаштырасыз менә бу татар оешмасында? Бу татар оешмасында бу елны без чыгарабыз китапны быел әкиятләр буенча һәм уздырабыз Козынасын. Ул борынгы замандагы онытылган бәйрәм. И менә яз көне безгә бар мөмкинчелек җыелырга татарларга. Шул, ел сайын, халыкны бергә җыярга кирәк. Еш, җәй, яз, көз, без җыелгач, без оралашабыз, бер-беребезне күрәбез. И бу эшләр буенча. Менә киләсе елга безнең уже декабрь аенда мин уже планнарны бирергә тиешмен. Безнең оешмага 30 ел тула һәм Латвиянең дәүләтенә 100 ел. Бу безгә без киләсе елга катнашабыз бу чараларга. Менә бөтен дөнья татар конгрессы белән, мәдәният министрлыгы белән бергә уйлап планга кертеп киләсе елга уздырырбыз төрле чараларны. Сабантуй сез ничектер булмый,
зурнымы, бәләкәйнеме кирәк ясарга. Ул традициягә керә. Менә алыгыз Таллин шәһәрендәге Марду шәһәре, менә 89 елдан бирле бер елны уздырмыйча алар үткәрәләр Сабантуйларын. Уже ул традициягә кергән. Традициягә кергәч, уже сиңа хөкүмәт тә ярдәм итә аның эш буенча. Но Татарстансыз булмый. Татарстан ул безнең илебез, үзебезнең президентыбыз бар. Без горурланабыз. Без бөек халык. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.